الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Барша мактауларыбыз безләрне юктан бар кылып тәрбияләп торган ва барша галәмнәрнең Раббысы булган Аллаһ Субханаһу ва Таалагә булса иде. Ва күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез ахыр пәйгамбәрбез, сөйкле пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, аның гаилә әһелләренә ва сахабаларына барып ирешсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, мөхтәрәм азиз кардәшләрем. Аллаһ Тәгалә безләрнең кылган гамәл гыйбадәтләребезне, тоткан уразаларыбызны үзенең киң рәхмәте белән дөресләп кабул итеп, үзе вәгъдә иткән әҗр-савапларга ирешүләребезне насыйп итсен. Ике җомга арасында кылган, белеп белми кылган гөнаһларыбызны ярлыкасын кечерсен. Инде менә әлхәмдүлиллаһ тагын бер җомга көнне аяк бастык. Инде Аллаһка шөкер, узакламый Рамазан аеның уртасына да якынлашабыз. Вакыт сизелми дә, үтә дә китә. Әле менә керәбез, менә инде Рамазан ае килеп җитә дип сөенә каршы алган Рамазан аебыз инде әйткәнебезчә 3тән 1 өлеше үтеп тә китте дисәк була. Инде әйткәнебезчә Аллаһ Тәгалә шушы Рамазан аенда кылган гамәл гыйбадәтләребезне үзе дөресләп кабул итсен. Бүген иншааллаһ тукталып китербез, дәвам итеп китербез Ислам дине нигезләре дигән китапны карауны һәм инде тукталып калган идек Аллаһ Тәгаләнең барлыгы турында 3 фикер дигән темада. Бу дөньяны, барча галәмнәрне юктан бар кылган яратучының барлыгы турында кешеләрдә 3 төрле фикер булырга мөмкин. Аның беренчесе аны да кемдер яраткан, бар иткән дигән фикер. Икенчесе исә ул үзен үзе бар иткән дигән фикер булса, өченче фикер ул башлангычы һәм ахыры булмаган мәңгелек илаһи зат дигән фикер. Шушы 3 төрле фикергә кыскача гына тукталып аңлатып китәргә тырышырбыз. Беренче фикер, ягъни Аллаһны кемдер бар иткән дигән фикер төптән дөрес булмавы, ялгыш фикерлеге безгә мәгълүм. Ни өчен дигәндә, чөнки яратучыны ниндидер башка зат яраткан булса, ул үзе дә юктан бар кылынган булыр иде, үзе дә мәхлук булган булыр иде һәм Аллаһ Тәгаләне кемдер бар иткән булса, ул яратучы түгел, ә киресенчә яратылган, ягъни шикләнгән һәм үзенең яратучысына мохтаҗ булган мәхлук булып чыгар иде. Әмма дә ләкин без беләбез, Аллаһ Тәгалә ул беркемгә дә мохтаҗ түгел, ул бердән-бер кодрәт иясе, безне юктан бар кылучы икәнен без беләбез. Шунысы да мөһим, әгәр кемдер Аллаһның яратучысы бар дип әйтсә, шунда ук икенче фикер килеп туа, Аллаһның шушы яратучысын кем бар иткән дигән фикер. Һәм монда нәрсә килеп чыга, цепочка дип әйтик инде. Монда чылбыр килеп чыга һәм аның ахыры без берничә барып чыга алмыйбыз. Яратучысының яратучы шулай итеп инде тезелеп китә, әмма дә ләкин алай дию дөрес түгел, бу инде тагы үзе бер зур бер ялгыш фикер. Икенче фикер, ягъни яратучы үзен үзе бар иткән дигән фикер дә төптән ялгыш фикер икәнен без аңлыйбыз. Чөнки яратучы үзен үзе бар иткән икән дип әйтүнең мәгънәсе юк нәрсә үзен үзе барлыкка китерде дигән мәгънәне аңлата. Бу акылга, кешенең мантыгына туры килми торган хилафлык һәм моның булуы һич мөмкин түгел. Бу ялгыш фикер икәнен без беләбез. Әмма дә ләкин әз генә читкәрәк китеп әйтсәк, кайсы бер вакытта кешеләрдән шундый фикер ишетергә туры килә, Аллаһ Тәгалә турында түгел, табигать турында, бу дөньяның барлыкка килүе турында, янәсе дөньяда үзеннән үзе барлыкка килгән, ул юктан бар килгән, барлыкка килгән. Шартлау барлыкка килгән, ничектер шулай итеп дөнья барлыкка килгән дип дигән фикерләр ишетергә туры килә. Әмма дә ләкин бу да бит инде бер ахмакларның әйткән сүзе дисәм, гафу үтенәм инде. Әмма дә ләкин ахмаклар сүзе. Ничек инде юк нәрсә үзеннән үзе барлыкка килсен, үзен үзе барлыкка китерсен. Без үзебезне үзебез барлыкка китердикме? Яки менә монда юк нәрсә үзен үзе барлыкка китерә аламы? Машина үзеннән үзе барлыкка килде дисәк, без ышанабызмы? Ышанмыйбыз. Аны да кемдер төзергә тиеш, ясарга тиеш.
Әмма ләкин юк нәрсә үзен үзе ясый алмый, булдыра алмый. Һәм Аллаһ Тәгаләнең бу мәсьәлә фикергә әйләнеп кайтсак инде, шулай Аллаһ Тәгалә дә үзен үзе булдыра алмый. Ул фикер дөрес түгел, ялгыш фикер. Һәм өченче фикер ул да булса, яратучы ул башлангычы һәм ахыры булмаган мәңгелек илаһи зат. Менә бу фикер инде дөрес фикер икәненә без ышанабыз, инанабыз. Без шушы фикер буенча яшибез. Әгәр шушы фикерне карасак, Аллаһ Тәгалә бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел икәнен беләбез. Аннан башка бер нәрсә дә булмас икәнен дә беләбез. Моңа бер бәләкәй генә мисал китереп карарга була. Кемдер килешер, кемдер юк. Әмма ләкин әгәр дә без нолльләрне бердән башка тизеп чыксак, алдына берле санын куймыйча нолльләр тизеп чыксак, ул нолльләр бер нәрсә аңлатамы? Ул нолльләр бер нәрсә дә аңлатмый. Әгәр дә шушы ноль каршысына берле санын куйсак, бу нолльләр инде көчкә ия, аның инде нәрсә дә булса аңлата башлый. Шуның сыман бу дөньядагы бөтен мәхлук шушы нолльләр берлегә мохтаҗ булган сыман, бу дөньядагы бөтен мәхлуклар Аллаһ Тәгаләгә мохтаҗ. Без һәрберебез Аллаһ Тәгаләгә мохтаҗ. Аллаһ Тәгалә булмаса иде, без булмас идек. Әмма ләкин алай дип әйтү дөрес түгел инде. Аллаһ Тәгалә кичерсен. Аллаһ Тәгалә бар, ул мәңгелек, аның башы һәм аның ахыры юк. Ул мәңгелек илаһи зат. Аның кудрәтенә, аның көченә ия булган бер зат та юк икәнен без беләбез. Шулай итеп, Аллаһ Тәгалә үзе кайдан бар булган соң дигән сорауга яратучы, башлангычы һәм ахыры булмаган мәңгелек илаһи зат дигән фикер бердән бер дөрес һәм акылны канәгатьләндерерлек җавап икәнен без беләбез. Димәк, Аллаһ Тәгалә ул барлыкка килмәде. Аллаһ Тәгаләнең берлеге турында бу мәсьәләләр буенча түбәндәге төп фикерләрне белдерергә мөмкин. Аллаһка тиң булган башка яратучы юк. Икенче фикер ул үзе берничә өлештән гыйбарәт дип әйтү дөрес түгел. Беренчесенә тукталып китсәк, берничә бер-берсенә охшаш булган илаһи зат бар дип әйтү һәрбер шундый илаһның чиксез кудрәте бар дип әйтүгә тигез. Ләкин шундый сыйфатларга ия булган, ягъни чиксез кудрәтле ике Аллаһның бар булуы мөмкин түгел. Бу фикерне ниндидер оешмада икенче җитәкче яки баланың ике атасы бар дигән фикерләр белән чагыштырырга мөмкин. Ике Аллаһ булса, алар бер-берсенә юл куеп, килешү төзергә тиеш булырлар иде. Дөнья барлыкка китерәсе булсынмы, кешеләрне барлыкка китерәсе булсынмы, алар үзара килешергә тиеш. Шулай бит. Берсе әйтик теләсә, берсе теләмәскә мөмкин. Икенче монсын эшләргә теләсә, икенчесе теләмәскә мөмкин. Шуңа күрә бу фикернең дөрес булмавын инде без аңлыйбыз. Һәм дәвам итеп карасак, һәм бу очракта кемгәдер, ягъни башка затка юл куючы Аллаһ барлык нәрсәләргә дә тулы хукуклы хуҗа була алмас иде. Бердән бер хуҗа була алмау инде илаһлык билгесе түгел, ягъни Аллаһның билгесе түгел. Килешү ул үзеңне чикләү, бу сыйфат илаһи затка берничек тә хас була алмый. Шуңа күрә бер-берсенә тиң булган ике яки күбрәк Аллаһның булуы берничек тә мөмкин түгел. Без моны инде әлхәмдүлилләһ аңлыйбыз. Әмма ләкин мөхтәрәм җәмәгать, әзрәк кенә читкәрәк китсәк, һаман да кемнәрдер бәлкем бу фикерләр белән килешмәс. Шул ук мөселман булмаган кешеләр үзләренең сүзләренә үзләре каршы булган кинолар төшерә дип әйтсәк була инде. Анда Война богов дип, анда Война титанов дип, анда әлләнди шундый фильмнар төшерәләр. Янәсе үзләре үк әйтәләр. Әгәр дә Аллаһлар икәү булса, илаһләр икәү булса, өчәү булса, алар арасында сугыш булыр, килешмәгәнлекләр булыр иде, үзара талаш сугыш булыр иде, алар шундый фильмнар төшерәләр. Әмма ләкин әлхәмдүлилләһ без бернинди сугышта күрмибез. Әлхәмдүлилләһ тынычлыкта яшибез. Аллаһка шөкер. Аллаһ Тәгалә безне юктан бар кылды, безгә дөньяны яратты, җир шарын яратты, суларга һавабызны бирде, кояшны бирде, айны, йолдызларны бирде, һәм без яшибез тыныч тормышта, Аллаһка шөкер. Инде калганы үзебездән тора, анда үзара кеше арасындагы сугышлар, талашлар турында сүз бармый. Шуңа күрә без аңларга тиеш. Илаһи зат, бар нәрсәгә кудрәтле зат, ул берәү генә, ул бердән бер генә.
Иисус та аның улы түгел, Мәрьям да аның әллә кеме түгел. Бары тик Аллаһ Тәгалә генә бердән бер зат. Аның кодрәтенә безнең көчебез якында түгел. Аллаһ Тәгалә бул дип әйтсә, ул нәрсә була. Шулай бит? Шулай. Әгәр кемдер яратучы өлешләрдән гыйбарәт дигән фикер әйтсә, без аерым өлешне берничек тә иләһ дип атый алмаган булыр идек. Чөнки аерым бер өлеш башка өлешләргә мохтаҗ була. Ә мохтаҗлык сыйфатына ия булган нәрсә илаһлык статусына һәм илаһлык билгеләре булып саналган чиксез кодрәт һәм чиксез бөеклек кебек сыйфатларга дәгъват кыла алмый. Бу шулай ук инде кимчелек булган булып чыгар иде. Аллаһ Тәгалә кимчелексез зат. Аллаһ Тәгаләнең бернинди кимчелеге дә юк икән без беләбез. Аллаһ иләһ тудыра ала дигән фикердә ислам тәгълиматына туры килми. Булай дип әйтү бөек яратучыга мәхлук сыйфатын бирү булып санала. Тудыру ул фақат мәхлукларга гына хас. Ягъни Аллаһ Тәгалә яраткан затларга гына хас булган сыйфат бу. Тудыру. Менә инде карасак, әни кеше баланы таба, анда хайваннар бала таба, анда йомыркадан барлыкка киләм, анда булай барлыкка киләм. Бу тудыру кешеләргә, анда мәхлукларга, бүтән затларга булган хас бер сыйфат. Әмма ләкин Аллаһ Тәгаләгә бу сыйфат хас түгел. Шулай итеп, ислам динендә яратучының, ягъни илаһи затның берлеге бик мөһим принцип булып санала. Бернинди мәхлукны да, шул исәптән кешене дә илаһ дип кабул итмәү ислам акыйдәсенең катгый таләбе булып тора. Илаһи затка гына хас булган чиксез куәтлек, бөеклек һәм башка шундый сыйфатлар белән Аллаһтан башка кемнедер яки нәрсәнедер сыйфатлау ислам дине буенча катгый тыела. Бу мәсьәләне әйткәч, шуны да күз алдына китереп китик. Безнең нинди күренешләр күрергә туры килә? Кемнеңдер якыны үлеп китә, кемнеңдер анда кайсыдыр җирлектә бер изге кеше үлеп китә, анда ул кешеләрне нишләтәләр инде? Изге бер кешегә күтәрәләр, аннан сорый башлыйлар, яки аны илаһ урынына күтәрү күренешләре юк түгел. Кызганычка каршы андый күренешләр бар. Димәк, бу сүзләрдән караганда, бу әйтелгән сүзләрдән караганда без нәрсәне аңлыйбыз? Бернинди кеше дә, бернинди мәхлук та илаһ дәрәҗәсенә күтәрелә алмый. Чөнки беләбез, пәйгамбәребез дә ул бу дөньяда яшәгәндә Аллаһның пәйгамбәре булды. Безгә, безнең өчен ул замандагы сахабалар өчен дуалар кылды, алар өчен сорады. Әмма ләкин үлгәч нәрсә диде? Үлгәч Аллаһка мөрәҗәгать итегез диде. Мин үлгәч Аллаһка мөрәҗәгать итегез, Аллаһтан сорагыз диде. Шулай бит? Пәйгамбәрбез әйтмәде, миннән сорагыз, мин сезгә үлгәч тә ярдәм итәрмен дип әйттеме? Юк, әйтмәде. Әйтмәде, чөнки ул белә. Ул безгә мисал, бу пәйгамбәрбез үзенең мисалында әйтте. Әгәр дә инде кем дә булса лаеклы булган булса, үлгәннән соң да сорауга, ул булыр иде пәйгамбәрбез. Әмма ләкин пәйгамбәрбез моннан тыйды безне. Аннан сорамаска кушты, Аллаһка мөрәҗәгать итәргә кушты. Аллаһ Тәгаләгә турыдан-туры мөрәҗәгать итәргә кушты. Шуңа күрә без беләбез, Аллаһ Тәгалә безне һәр даим ишетә, һәр даим күреп тора. Нинди телдә булуга карамастан, нинди сәгать ничәдә булуга карамастан, тәүлекнең кайсы вакытында булуына карамастан, ул безне ишетеп тора, күреп тора, белеп тора, дуаларыбызны ишетә һәм дуаларыбызга иншааллаһ җавап бирә. Әмма ләкин җавап бирәме, юкмы, ансы инде безнең әле үзебездән дә тора. Без сәбәпләр кылабызмы аңа, юкмы? Әллә инде Аллаһның кушканнарын үтәмичә харамнар белән генә яшибезме? Аларны да карамый түгел. Шуңа күрә һәрберебез инде үзебез игътибарлы булырга тиешбез, үзебезнең тормышыбызга, үзебезнең яшәешебезгә. Һәм инде кире бу Аллаһның сыйфатларына әйләнеп кайтсак, димәк, Аллаһ Тәгалә башкаларга тиң булмаган, башкаларга охшамаган, охшашы да булмаган илаһи бер зат. Аның кодрәте иксез-чиксез. Без моны беләбез. Аллаһ Тәгаләнең исемнәренә инде шулай ук тукталып китәрбез. Без Аллаһ Тәгаләне акыл белән күз алдына китерә алмыйбыз. Чөнки аның изге исемнәре ярдәмендә Раббыбыз турында нәрсәдер, ләкин аның изге исемнәре ярдәмендә Раббыбыз турында нәрсәнедер белә алабыз. Ислам галимнәре аңлату буенча Аллаһның 99 исеме бар. Шул исемнәр Коръәндә һәм пәйгамбәребезнең хәдисләрендә чагылыш таба, ягъни шушы Коръәндә һәм хәдисләрдә әйтелеп киткән Аллаһның исемнәре турында без белә алабыз. Һәм алдыга китеп шусын да әйтәсе килә, Аллаһ Тәгаләне күз алдына китерү тыелган, ул дөрес нәрсә түгел. Хәтта ки аны сурәтләргә, Аллаһны сурәтләргә шәригатьтә тыелган. Без моны беләбез. Шулай бит?
Чөнки Аллаһ Тәгаләне без беребез дә күрмәдек. Аның нинди кыяфәттә икәнен без беребез дә белмибез. Аңа сурәт бирү, аны ничек тә булса тасвирлау, аңа ничектер кимчелек китерү булып чыга. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә кимчелексез, аның кимчелеге юк. Шуңа күрә без моны белергә тиешбез. Әгәр дә ниндидер китап күрәбез икән, Аллаһ Тәгаләне сурәтләгән, анда ислам дине дип китабы дип бирәләр икән, шунда Аллаһны сурәтләп ясаганнар икән, димәк бу китап ислам диненә бернинди кагылыш та булмаган бер китап булып чыга. Ни өчен әйтәм? Чөнки әле бәләкәрәк чакта таратып бирделәр шундый бер китап. Үзләренчә инде ислам дине буенча тегеләй булай дип кертеп бирделәр ул китапны, ачып караган идек. Анда Аллаһны сурәтләгәннәр, фәрештәләрне сурәтләгәннәр, башкаларны сурәтләгәннәр, әмма ләкин безнең шәригатебездә булар һәрберсе тыелган гамәл. Аллаһның һәрбер исеме аның нинди дә булса сыйфатын яки аңа гына хас булган ниндидер гамәлне белдерә. Шушы исемнәр иң гүзәл, иң камил һәм ниндидер хикмәтле мәгънәгә ия булган исемнәр. Мәсәлән, Самиун, ишетүче, Басирун, күрүче, ягъни ишетүче һәм күрү. Ишетү һәм күрү Аллаһ Тәгаләнең сыйфатлары. Ләкин Аллаһ Тәгалә ничек ишетә һәм ничек күрә, кеше акылы моны аңлап бетерә алмый. Без күнеккән, менә безнең каршыда үзебез күрә, без аны күрәбез. Безнең кырыйда әйләнә-тирәдә сөйләшсәләр, без аны ишетәбез, без аңа күнеккән. Әмма ләкин анда бинаның тышкы ягында дип әйтик инде, читтәрәк, километр читтә нәрсә сөйләшәләр, нәрсә бар анда, без аны күрмибез, без аны ишетмибез. Без шушыңа өйрәнгән. Әмма ләкин Аллаһ Тәгаләнең күрү, ишетү сыйфаты аның мәхлукларыныкына ошамаган. Һәм ни рәвештә икәнен дә без әйтә алмыйбыз, без белә алмыйбыз. Һәм без аның турында уйлап баш ватырга тиеш түгел. Безгә ул кирәк түгел. Аллаһ Тәгалә күрә икән беләбез, Аллаһ Тәгалә ишетә икән беләбез. Бу дөньяда һәрберебезне күреп тора, һәрберебезне ишетә икән, без аны беләбез. Әмма ләкин ни рәвешле, ничек икәне ансы безгә кирәк түгел. Кирәкме ул безгә? Аң белән баш вату кирәкме? Кирәк түгел. Нәрсә бирә ул безгә? Бер нәрсә дә бирмәй. Аллаһ исемнәрен уйлап чыгарырга ярамый. Аларны белер өчен Коръәнне һәм хәдисләрне генә кулланырга мөмкин. Раббыбыз турында фикерләгәндә, аның турында нәрсә дә булса берләргә теләгәндә, без аның камил һәм гүзәл исемнәренә мөрәҗәгать итәргә тиеш. 5 вакыт намазны һәрбер мөселман Фатиха сүрәсен укып башлый. Һәм шуны укыган чакта мөэминнәр өчен бик мөһим һәм кыйммәтле булган Аллаһ исемнәрен санап чыга. Галәмнәрнең Раббысы булган Аллаһка мактау булсын. Ул мәрхәмәтле, ул рәхимле. Шушы аятларның мәгънәләреннән без Аллаһ Тәгаләнең баша галәмнәрнең Раббысы, хуҗасы булуын, шулай ук аның мәрхәмәтле һәм рәхимле булуын беләбез. Һәм әгәр дә мәсәлән рәхимле дип әйтәбез икән, димәк моның Аллаһтан рәхимлерәк беркем дә юк дип аңларга тиешбез. Димәк Аллаһ Тәгаләдән дә рәхимлерәк зат юк. Аллаһ Тәгаләдән дә камилрәк зат юк. Аллаһ Тәгаләдән дә гаделрәк зат юк. Аллаһ Тәгаләдән дә юмартрак зат юк. Аллаһ Тәгаләдән дә гафу итүчерәк зат юк һәм башкалар. Буда шутлап китсәң инде 99-да шутлый башласак, вакыт байтак кирәк. Шуңа күрә исемнәрне әйткәндә без беләбез. Сүздә юк, ул кешеләргә дә хас булган сыйфат, күпмедер рәвештә гаделлек, шул ук ишетүчәнлек дип әйтик, күрүчәнлек. Әмма ләкин безнеке шикләнгән. Безнеке шик бар. Без шул шиктән чыга алмыйбыз. Әйтик, гадел була алабыз, сүздә юк. Әмма ләкин иң гадел була алмыйбыз. Һәрбер эштә гадел була алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә һәрбер нәрсәдә гадел. Аллаһтан да гаделрәк зат юк. Аның гаделлегенә дә тиң булган зат юк. Якын да килгән зат юк. Менә шуны без аңларга тиеш. Әйтик, шул ук гадел дигәндә гаделлек турында сүз барса, әл-гадел дип әйтсәк инде өстәп. Монда инде Аллаһ Тәгаләнең гаделлеге турында сүз бара дип аңларга була дип әйтик. Аллаһ Тәгаләнең күркәм исемнәре мисалы буларак Хашр сүрәсенең ахыргы аятларын да китерергә мөмкин. Монда карап китсәк, мәгънәсен Аллаһның сыйфаты шулдыр ки,
Аннан башка гыйбадәткә лаек булган зат юк. Ул күренгәннәрне дә белүче, галим. Аллаһ шәфкатьле, ар-Рахман, рәхимле, ар-Рахим. Аллаһның сыйфаты шулдыр ки, аннан башка гыйбадәткә лаек булган зат юк. Ул бөтен мөлкәтнең бердән бер патшасы, әл-Малик дибез. Ул кимчелексез, изгедер, әл-Куддус, сәламәтлек бирүче, әс-Сәлам, тынычлык ва иминлек бирүче, әл-Муъмин, саклаучы, әл-Мухаймин, бар нәрсәгә дә кеше җитүче, әл-Азиз, олуглыкта тиңе булмаган, әл-Җаббар, бөеклек һәм югарылык иясе, әл-Мутакаббир. Ул барча кимчелекләрдән пак һәм аңа тиңдәштерелүче барча нәрсәләрдән өстен. Ул Аллаһ юктан бар итүче, әл-Халиq, халык кылучы дип әйтик, әл-Халиq, яралтучы, әл-Бари. Иң матур исемнәр Аллаһта гынадыр. Күкләрдә һәм җирдә булганнарның барчасы да аңа тәсбих әйтә. Җирдә һәм күкләрдә булган нәрсәләр аны мактый. Ул кудрәтле, әл-Азиз һәм хикмәтле, әл-Хаким. Менә бу Хашр сүрәсе 59-нчы сан белән килә торган сүрә дип әйтик инде, 59-нчы сан астындагы сүрә. Ачып карый аласыз 22-нче, 24-нче аятларда бу инде сүз бара. Шулар турында Аллаһ Таала әйтеп китә, үзенең исемнәрен безгә белгертә Аллаһ Таала. Чөнки Аллаһ Таала белгертмәсә, без белә алмыйбыз. Аллаһ Таала безгә буларны җиткермәсә, без аны каяндыр анда күктән алып әйтә алмыйбыз. Әйткәнебезчә алданрак әйтеп киттек инде, Аллаһ Тааланың исемнәрен без үзебез уйлап чыгарырга, үзебезгә уйлап чыгарырга ярамый. Бу тыелган. Аллаһ Таала әйткән, без шуларны әйтә алабыз. Аллаһ Таала тыйган икән, без инде ул бүтән Аллаһ Таала белгертмәгән исемнәрне без уйлап чыгара алмыйбыз. Һәм инде үзебезгә кирәк вакытта дуа кылган вакытта киңәш итә галимнәрбез нәрсәне? Шушы Аллаһның исемнәре белән сорап дуа кылырга. Гафу итүен сорасак, әл-Гафур рахим, гафу итүче рәхимле булган Аллаһ дип әйтәбез. Ниндидер бер байлык сорасак, юмарт дип әйтәбез. Юмарт булган Аллаһ бир дип әйтәбез. Анда башкаларын да тизеп китсәк була. Нинди йомыш кирәк? Шул йомышыбызга якын булган исемнәрне карап, шул исемнәре белән без инде Аллаһтан мөрәҗәгать итеп сорый алабыз иншааллаһ. Инде бөтенесендә теге берләштерүче исем дип әйтсәк була. Нәрсә ул? Аллаһ дибез. Аллаһ Таала дибез. Шуның белән без бөтенесендә күз алдында тотабыз. Шабит, гадел булуында, рәхимле булуында, гафу итүче булуында һәм башкаларын да без күз алдында тотабыз. Мөхтәрәм җәмәгать, шушы аятта инде без тукталып торырбыз. Бу теманы әле без карап бетергә тагын биттән артык кирәк. Минем бүтән мәсьәләгә тагын да тукталып китәсе килә. Әйткәнемчә, әле һәрбер җомга алды вагызында үзем сөйләгәндә әйтәчәкмен дидем һәм бүген дә әйтәм тагын бер кат. Безнең вагыз сөйләгәндә нинди күренеш бар? Безнең җәмәгатьләребез, кардәшләребез кирип инде намазга басалар. Намаз укый башлыйлар. Әмма дә ләкин бу бик дөрес булмаган бер күренеш. Ни өчен дигәндә, гыйлем алу, вагыз тыңлау ул фарыз. Ягъни без тиеш гыйлем алырга, гыйлемне тыңларга. Һәм былай гына карасак, әле йомшаграк итеп карасак, по крайней мере дип әйтик инде, без хөрмәт итәргә тиеш үзеңнең кырыеңдагы утыручыларны, сөйләп торучы хәзрәтне. Именно үземне күз алдында тотмыйм, хәзрәтләрне һәрберсен. Чөнки алар тырыша, үзе өчен дә, сезнең өчен дә, һәрберебез өчен тырышабыз. Син килеп намазга баскач, үзеңнең кырыеңдагы, үзеңнең артыңдагы кешеләрне бүлдерәсең. Үзең дә вагызында тыңлый алмыйсың, ни вагыз тыңлый алмыйсың җүнләп, ни намазыңны хушуклык белән укый алмыйсың. Кемдер әйтә, анда бәхәсләшә башлый. Әйткәнем бар инде. Мәчет намазы укый бит ул сөннәт дип. Әйткәнебезчә, приоритет кайсы сөннәт югарыракмы, әллә фарызмы? Игътибар итеп карасак, фарызның дәрәҗәсе бит югарырак. Фарызга бит иң беренче чиратта фарызны без карарга тиеш.
Икенче бер күренеш, җомга вагызы башлангач, җомга хутбалары башлангач, шулай ук сөннәт намазлары кереп укыйлар. Шулай ук тамырдан дөрес булмаган бер күренеш. Чөнки хутба барышында, вагыз барышында хәтта ки кардәшеңә шелтә дә белдергә ярамый. Алай эшләмә дип тә әйтергә ярамый. Син сүзсез намазда ничек утырсаң, шулай утырга тиеш, эндәшмичә, сөйләшмичә. Һәм инде шулай ук желательно дип әйтик, крайне желательно мәҗлес барышында дип әйтик инде. Мәҗлес инде утырыш, шушы утырыш барышында, җомга вагызлары барышында телефоннарны сүндереп куймасак та, тавышсыз халәткә кую шулай ук бик мөһимнәрдән. Ни өчен дигәндә, чөнки бер төрле хикмәт була дип әйтик. Менә шушы вакытта именно дип әйтсәк инде, урыс сүзләрен катыштырсак һәмдә, именно шушы вакытларда кешеләрнең телефоннары шылтырый башлый. Сизгәнегез бардыр инде, игътибар иткәнегез бардыр. Шуңа күрә әзрәк кенә ихтирам итик бер-беребезне, хөрмәт итик бер-беребезне. Инде игътибарлырак булыйк. Әле бит менә сөйләп торабыз, намаз укымаска дип. Юк, барыбер укыйлар. Шуңа күрә инде Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә шушы әйткәннәрнең файдасын алырга насыйп булсын, насыйп итсен. Миңа да, сезгә дә, чөнки мин сөйләдем дә оныттым булса, миңа да начар. Тыңладык та оныттык булсак, сезгә дә начар. Һәм әйткәнебезчә, намазларыбызны укыганда кырыйларны тутырып, кырыйданрак укырга, кешегә комачаламый торган урында укырга, һәм җомга менә безнең инде Аллаһка шөкер залыбыз инде тулып килә. Шуңа күрә алдагырак сафларны тутырып килик. Чөнки анда арттан монда хәтле кирү авыррак, алдыңдагы рәтне тутырып баруга караганда. Ярый, Аллаһ Тәгалә шифасын, файдасын бирсен иншаллаһ. Уникені үлдірткен теге сәтке барайым да, теге сәғат шүтәлі. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فشرح به الصدور وأنار به العقول وفتح به أعينا عميا وأذانا سما وقما غلفا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Шын мақтау барша ғаламдарды, жер һәм күкләрне яратучы. Жер һәм күкләр арасында булган барша мәхлукларга һәм җан ияләренә биреп, ризык биреп, аларны тәрбия кылып торучы, безләргә бу дөньяда адашмау һәм саташмау өчен, дөрес итеп яшәү өчен Кур'ан-ы Кәримне бүләк итеп бирүче Аллаһ Субханаһу Тәгаләгә барча мактауларыбыз һәм дә сәнәләребез, һәм дә шиксез шөкраналарыбыз булсын. Һәм барча галимнәргә нур һәм рәхмәт булып җибәрелгән Аллаһның хак илчесе, сөйгеле пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлламгә, аның әһле бәйтенә ва сахабаларына Аллаһның сәламы ва бәрәкәте булсын. Җомгаларыгыз мубарак булсын, җомга. Көннәрдән бер көнне сөйгеле пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәллям базарга бара. Будай сатучы яныннан узып барганда, ул туктап, кулын будай өеменә тыгып карый һәм будайның аста бераз юеш булуын белеп ала. Кулын чыгарып, ул сатучыдан нәрсә бу дип сорый. Һәм шушы будай сатучы да: "Я Расулуллах, күптән түгел генә яңгыр явып китте. Шуңа күрә будай бераз юешләнде", диде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям: "Алай булгач, кешеләр күрсен өчен юешләнгән өлешен өстә калдырырга иде", дип таләп итә. Һәм алга таба да: "Безне алдаучы кеше бездән түгел", диде. Без күрәбез, ислам дине кеше яшәешенең һәр тармагына керә. Безнең яшәү рәвешебез дә ислам булырга тиешледер. Бүтән җирдә. Әгәр әлеге хадис да безгә нәрсәне сөйли, нәрсә турында аңлатырга тырыша, мөселманнар бер вакытта да кешеләрне алдаган, үзләренең бер мизгеллек дөньяви файдалары өчен башкаларны ялгыш юлга этәргән кешеләр белән бергә булмаслар. Ягъни алар үзләре дә алдамас һәм кешене алдарга да этәрмәс. Андый эшләрдә ул катнашмас бер качан да. Һәм һичшиксез беләбез, ислам дине сәүдә белән шөгыльләнүне хуплый. Пәйгамбәрбез дә Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәллям ул да сәүдәгәр иде.
Һәм шуңа күрә сату алу яисә башка табыш китерә торган эшчәнлек белән шөгыльләнгән кешеләр бик гадел һәм намуслы булырга тиешле. Сату алу эше генә түгел. Бөтен эштә, кая эшләсәгез дә, бөтен җирдә гаделлек белән эшләргә безгә бик кирәкле. Әгәр дә сатыла торган әйбернең бер кимчелеге булса, сатып алучыга без аны әйтергә тиешлебез. Ул әйбернең шуны бер кимчелеге бар. Аның белергә хакы бар. Аны әйтмичә, яшереп калып, алдап сатырга яки ул әйберне бирергә кешегә ярамас. Ни өчен? Чөнки без гыйбадат кылганда ничек кылабыз? Ничек без намазлар укыйбыз? Ничек без ураза тотабыз? Аллаһ безне күрә дип. Шундый хис белән безнең ихласлыгыбыз арта. Намазларыбызның дәрәҗәсе өскә күтәрелә. Һәм әлбәттә шундый ук ният белән без башка гамәлләрне дә кылырга тиешлебез. Бөтен җирдә нәрсә эшләсәк тә, сатабызмы, җир казыйбызмы, үй төзибезме, анда да шундый бер ният белән эшләргә кирәк. Ягъни Аллаһ мине күрә. Һәм һәрбер эштә шундый бер ихласлык булырга тиешле. Һәрбер мусульманда. Хәзрәти Умарга бер кешенең намуслы һәм гадел булуын хакында хәбәр итәләр. Ягъни шушы бер кеше намуслы диләр, гадел диләр. Һәм Умар радиллаһу анһ сез аның намуслылыгын һәм гаделлеген раслар өчен аның белән сәүдә мөнәсәбәтләрендә булдыгызмы дип сорый. Ягъни карагыз, кешенең намуслылыгын һәм гаделлеген тикшерер өчен аның белән бер эш итәргә кирәк. Я сәүдә эше, яки аның белән бергә бер эш эшләргә кирәк. Анда аның намуслылыгы һәм гаделлеге чагыла башлый. Һәм Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә Ар-Рахман сурасында безгә шулай буйра: "Әстәгъүзу биллаһ, вас-самаа'a рафa'аха ва вадa'ал мизан, алла татгау фил мизан, ва акимул вазна бил қисти ва ла тухсирул мизан." Ягъни Аллаһ Тәгалә күкне күтәрде һәм һәр нәрсәгә гаделлек белән үлчәү куйды. Гаделлек белән үлчәү куйды. Гаделлектән дөрес үлчәүдән читкә чыкмавыгыз өчен үлчәүләрне гаделлек белән торгызыгыз һәм үлчәүне киметмәгез. Ягъни кешегә үлчәп биргәндә киметеп үлчәмәгез һәм үзегезгә алганда да арттырып алмагыз. Һәм Мутаффифин сурасында Аллаһ Субтитры безгә шулай бәян итә: "Әстәгъүзу биллаһ, вайлун лил мутаффифин, аллазина иза икталу алан наси ястawfun, ва иза калуhum ав вазанухum юхсирун." Ягъни киметеп үлчәүчеләргә үкенечле каты газаптыр. Карагыз, киметеп үлчәүчеләргә үкенечле каты газаптыр. Алар башка кешеләрдән берәр нәрсә үлчәп алсалар, үлчәүне тутырып, мул үлчәп алалар. Әгәр башка кешеләргә савыт яки бизмән белән үлчәп биргәндә, киметеп үлчиләр. Һәм уйлап кына карагыз, Аллаһ Субханаһу Тәгалә шушы сураның беренче аятында ук һәм дә беренче сүз белән әйтә: "Вайлул лил мутаффифин." Вайлун, ягъни үкенечле газап, үкенечле каты газаптыр. Дип тәрҗемә ителә. Ни өчен? Ни өчен аларга ул үкенечле каты газап? Чөнки алар алдыйлар һәм аны беләләр, алдаганнарын беләләр. Ул кеше ярай, ялгыш үлчәнсә, ялгыш бирелсә, ансы бер хәл. Әмма кеше алдап биргән вакытта алар өчен ди үкенеч, каты газап булыр ди. Чөнки аны чагыштырырга була кешенең мөлкен урлау белән, кешенең хакын алу белән. Чөнки чынлыкта да бу урлашу кебек булачак. Син бит аны киметеп бирәсең, һәм алганда да арттырып аласың. Ул кешенең хакы.
Кешенең хакын бирергә барыбер кайчандыр кирәк булачак. Бу дөньяда булмаса, ахиратта тагын куркынычрак була ул. Без бу дөньяда аны сизмибез, кеше хакын. Без монда аны җиңел дип тартып барабыз ул хакларны. Әмма ләкин ахиратта ул хаклар безнең аркаларыбызны басачак. Бик авыр булачаклар алар. Һәм һәрбер хакны түләргә кирәк булачак. Кеше өчен. Һәрбер хакны. Аллаһ Тәгалә гадел. Калдырмас алай. Һәм без бу шушы аятлардан һәм хадисләрдән сәүдә эшенең ни хәтле җаваплы хезмәт икәнлеген аңлыйбыз. Ягъни сәүдә эше дигәндә бөтен эшне шуңа кертергә була. Кемнең нинди эше бар, бөтен шунда кертергә була. Ягъни кеше белән мөнәсәбәттә килдегез икән, шушы хадисләргә, шушы аятларга туры киләсез. Кеше белән эшләдегез икән, тамам. Гадел булыгыз. Һәм әлбәттә, сәүдә эшенә керешкән һәрбер кеше һәм үз эшенә керешкән һәрбер кеше иң башта үзенең ниятен белгертергә тиеш. Ниятен. Чөнки сату алу эшендә күңелдәге изге нияте кешене гөнаһлы юлга кирип китүдән иншаллах саклап кала. Ягъни аның нияте яхшы булса, изге булса, гөнаһка кирип китергә саклап кала шушы ният. Һәм Имам Бухари һәм Муслимның хадис җыентыкларында килгән хадистә без беләбез. Ул хадис бик мәшһүр бер хадис. Анда әйтелә, дөреслектә гамәлләр нияткә карап бәйләнәләр. Нияткә карап бәйләнә. Һәр нәрсә. Димәк ки, без ният белән бөтен гамәлләребезне гыйбадәткә әйләндерә алабыз. Ашауны, ишүне, йоклауны да гыйбадәткә әйләндерә алабыз. Үзебезнең эшебезне дә гыйбадәткә әйләндерә алабыз. Әгәр ниятне дөрес итеп тотсак, дөрес ниятта булсак. Һәм нинди ниятләр булырга тиеш? Әлбәттә, ниятләр алар күп. Мәсәлән, сәүдә белән шөгыльләнүченең нияте хәерче булып, хәер сорап йөрмәү була. Ул да бер ният, шулай бит. Хәерче булмаска, кешедән ярдәмне сорамас өчен кеше эшли. Ул да бер ният, ул да яхшы бер ният. Чөнки бер хадистә әйтелә, кем үзенә бер хәер сорау ишеген ачса, ди, Аллаһ Тәгалә аңа 70 хәерчелек ишеген ачар диде. Уйлап кына карагыз. Бер генә тапкыр кеше сораса, ярдәм сораса, мухтаҗ булмыйча сораса, әлбәттә. Мухтаҗлыгы булмаса, әгәр ярдәм сораса, Аллаһ Тәгалә аның алдына 70 хәерчелек ишеген ачар диде. Хәерчелеккә китәчәк кеше. Һәм әлбәттә, ниятләрдә ни була? Әти-әнине тәэмин итү, үз гаиләсен тәэмин итү. Ул да изге нияттер. Менә бер вакыт иртә белән Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям һәм аның сахабалары утырып торган вакытта, күз алдыгызга китерегез, Пәйгамбер утыра һәм аның сахабалары утыра. Иртүк. Һәм анда таза гәүдәле бер яшь егетнең үз эше белән шауып йөргәнен күрәләр. Яшь кенә җегет, таза гәүдәле, үз эше өчен дөнья эшләрен эшләп йөри. Һәм кайбер сахабалар шундый бер сүз әйтә. Бу үзенең көчен ислам дине өчен тотса, хәерлерәк булыр иде бит, дип әйтәләр. Һәм шул вакыт Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям аларга җавап әйтә. Алай дип әйтмәгез ди. Әгәр ул үзен хәер сораудан азат итәр өчен тырыша икән, ул Аллаһ Тәгалә юлында. Раз. Әгәр ул үзен хәер сораудан азат итәр өчен тырыша икән, ул Аллаһ Тәгаләнең юлында.
Һәм әгәр дә ул үзенең хәлсез әти-әнисен тәэмин итү өчен чабып йөрсә, ул да Аллаһ Тәгаләнең юлында. Үзенең гаиләсен туендырыр өчен дип чабып йөрсә дә, ул Аллаһ Тәгалә юлында. Әмма калганнардан байрак булыр өчен, ягъни өстен булыр өчен, я үзенең тәкәбберлеге аркасына чабып йөрсә, ул шайтан юлында, диде. Карагыз, нияткә карап. Әгәр аның нияте башка кешедән өстен булыйм дисә, ул вакытта ул шайтан юлында. Шуның өчен безнең һәрбер эшебездә бер ният, бер изге ният, бер яхшы ният булырга тиеш. Һәм дәвамында Аллаһ Субханаһу ва Тааля Куръан-ы Кәримдә Бакара сурасында безгә мөрәҗәгать итә һәм әйтә: "Эй мөэминнәр, көтәргә вакытын билгеләп бурычка мал бирсәгез, малны һәм вакытны языгыз. Бу эшләрне арагызда бер язучы гаделлек белән язсын, яза белгән кеше язудан баш тартмасын. Аллаһ Тәгалә аңа язуны өйрәткәне өчен шөкер итеп язсын. Бурычка алып торучы да күпме алганлыгын һәм кайчан бирәчәген дөрес итеп яздырсын һәм хыянат итәргә тәрбиячесе булган Аллаһ Тәгаләдән курыксын, үзенең бурычларыннан һәр нәрсәне киметеп әйтмәсен." Карагыз, Аллаһ Субханаһу ва Тааля безне өйрәтә Куръан-ы Кәримдә ничек гадел булырга. Без соңгы арада ничек еләштек кешедән бурычка сорыйбыз акчаны, шулай бит. 1000, 2000 сорыйбыз, сорап торабыз. Әмма язу белән теркәмибез. Сүз белән торып кала. Һәм шуннан фитнәләр чыга башлый. Кардәшләр арасында фитнәләр чыга башлый. Ни өчен? Чөнки кешенең бер сыйфаты бар. Ул бөтен кешедә бар ул. Кеше оныта. Без онытабыз. Без һәр вакытта онытабыз. Кагазьдә язу булса, аны онытып булмый. Ул билгеле. Менә. Ә сүз ул чыкты, китте, башында калмады ул. Шуның өчен фитнәләр чыкмас өчен дә Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә шушы аят белән безгә өйрәтә гадел булырга. Һәм ничек гадел булырга? Гаделлек белән языгыз диде. Языгыз. Әгәр Аллаһ Субханаһу ва Тааля алай әйтә икән, ул безне яхшырак белә. Ул белә безнең сыйфатыбызны, унытканлык сыйфатыбызны. Һәм шуның өчен безне шуңа чакыра. Һәм бөтен җирдә гаделле булырга чакыра безне. Әлбәттә, шул рәвешле гыйбадәттә күркәм әхлаклы, ихлас һәм тәкъва булырга тырышкан кебек, кешеләр белән дә мөнәсәбәттә шул исәптән сәүдә эшләрендә дә без шундый булырга ашкыныйк. Ничек без гыйбадәттә ихласлыбыз, әйме? Әлхәмдүлиллаһ, җыелышабыз, намазлар укыйбыз, тәравихлар кылабыз, уразалар тотабыз. Ихласлыбыз зурдыр. Әмма ләкин шундый ук ихласлылык башка гамәлләрдә дә булырга тиеш. Дөнья эшләрендә дә шундый бер ихласлылык булырга тиеш. Анда да Аллаһ Тәгалә күрә. Безне намазда гына түгел ул. Намаздан соң да безне Аллаһ Тәгалә күрә. Гел күреп тора, гел ишетеп тора, гел белеп тора без нәрсә эшләгәнебезне. Әгәр бары тик без намазда гына дөресбез, дөнья эшләрендә дөреслекне күрсәтмәсәк, намазыбызның файдасы булачакмы? Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Каты газап" ди. Каты газап. Шуның өчен җәмәгать, әйдәгез, уйланыйк, фикерләнейк, шушы кагазьләр бушка үтмәсен, шушы ихласлыгыбызны дөньяга да чыгарыйк. Дөньяда да ихласлы булырга тырышыйк. Ансы безгә җитми ул. Без җыелышканда, җәмәгать белән җыелышканда без ихласлыбыз. Таралып киткәндә ихласлык кайдыр китеп бара. Я монда кала ул. Юк ул. Шуның өчен безнең ихласлыгыбыз бөтен җирдә булырга тиеш. Безгә карап, кеше әйтсен, менә булар мусульманнар дип. Менә минем күршем мусульман дип әйтсен. Мин аны хөрмәт итәм дип әйтсен. Менә шундый сүзләр таралсын кешеләр арасында.
Alloh Taala barыбызга да үзенең динендә аңлаешлылык биреп, үзенең яраткан кулларыннан булырга барыбызга да насыйп эйләсен. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعد ما صلى وصام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعد ما قال وقام. صل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. Saflarını тигезләгез, буш урыннар калмасын. Һәм җәмәгать Фатихадан соң аминне иштән әйтәбез. Аллаһу акбар. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب
وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله. الله أكبر. الله. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.